Барыгызга да хәерле кич, мөхтәрәм телевизор караучылар. Сабадлыкнар телевидениесе җомга көн чыгарылышы белән кабат зәңгәр экраннарда. Узып баручы көннәр яңалыклары турында атна информацион программасында сөйләрбез. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Кичә 9 декабрьдә Ватан геройлары көне билгеләнде. Коррупциягә балта белән киләчәктә ул булмаска тиеш. Без барыбыз да бер тигез, мөмкинлекләре чикле җырмың сөюче балалар татар эстрадасы йолдызлары белән бер сәхнәдә чыгыш ясады. 2007 елдан Россия президенты указы нигезендә 9 декабрь илебездә Ватан геройлары көне буларак билгеләп үтелә. Россиядә бу көнне чын батырларны искә алып, хәтер яңарталар. Советлар Союзы, Россия Федерациясе социалистик хезмәт геройларын, изге Георгий һәм Дан орденнары кавалерларын хөрмәтлиләр. Кичә иртән 9 декабрьдә Бойлар Собасы үзәгендәге һәйкәлләргә геройларны искә алып чәчәкләр салдылар. Тантанада район үзәгендәге 30-дан артык оешма учреждений предприятий җитәкчеләре катнашты. Анда Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закировлар чыгыш ясады. 2000-2001 елларда Төньяк Кавказ регионында хәрби хезмәт вакытында күрсәткән батырлыклары өчен Шәмәрдәндә яшәүче Әхмәт Сафин Руслан Мулланур улына За ратную доблесть медале тапшырылды. Ватан геройлары көне уңаеннан кичә Теләче һәм Саба районнары җитәкчеләре Теләче авылында яшәүче социалистик хезмәт герое Гөлбикә Кәримованы тәбрикләделәр. Ватан геройлары безнең өчен батырлык һәм кыюлык, туган илгә тугры хезмәт итү үрнәге булып тора. Саба һәм Теләче районнары җитәкчеләре, мәгълүмат чаралары вәкилләре бу көнне Теләче районында гомер итүче социалистик хезмәт герое Гөлбикә Кәримова янына бардылар. Аны бәйрәм белән котлап, бүләкләр тапшырдылар. Данлыклы сыйыр савышы Гөлбикә Пәкәр яңа туган көнгә сөенеп, улының, туганнарының кайгыртуын, җылы мөнәсәбәтен тоеп гомер итә. Элек бит бөтен хезмәтне кул белән башкардык бит инде. Су эчерүдә, ашатуда, савуда, тирес чыгаруда бөтенесе кул белән булды бит инде. Инде Алланың рәхмәтләре olsun шушы яшьләргә җиттем, шушы көннәрне күрдем, моны күрерме дип уйламаган идем. Авыр вакытларда эшләдек инде. Алланың биргәненә шөкер. Саулыкны да бирде Аллаһ Тәгалә, хөрмәтен дә бирде, эшен дә бирде. Кеше хезмәте белән мактаулы, нәтиҗәле тырыш хезмәтне хөкүмәт тә күреп бәяләсә, бу зур горурлык ди Теләче районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов. Безнең районыбызда, безнең арада бүген социалистик хезмәт герое Гөлбикә апа яши. Менә бүген бергәләп Саба, Теләче районнарыннан килгән иптәшләр белән шул вакытлар искә төшереп, шушы бәйрәмне бергәләп ял итеп бәйрәм итеп утырабыз. Гөлбикә апа узак яшәсен, безнең арада булсын, безгә бик кирәк кеше ул. Инде сезнең сорауга килгәндә, әйтер идем, илебез буенча да бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Әлбәттә кешенең үзендә салынган үстән килә торган ниндидер бер шакыру булырга тиештер. Чөнки үз эшеңә бирелеп, аның бөтен тирәнлеген, ишен аңлап эшләгән кеше генә шушындый зур күрсәткечләргә ирешә ала. Менә Гөлбикә апа 33 яшендә герой булган. Ул бит инде бөтен кешегә дә килә торган әйбер түгел. Димәк, аңа мондый уңганлык, булганлык, үз эшен ярату, әле бигрәк тә тирлекчелектә ул заманда миңа калса ул кешенең үзеннән дә тора торгандыр дип уйлыйм. Социалистик хезмәт герое Гөлбикә Кәримова никадәр мактауларга, бүләкләргә лаек булса да, гади кешелекле, авыл җанлы булып калган. Туган җиремнән, кадерле кешеләремнән аермасаң иде дип, алардан яшәү көче алып яши. 9 декабрьдә коррупциягә каршы көрәш көне дә билгеләп үтелә. Җәмгыятьтә шактый таралыш алган коррупция очраклары белән еш очрашырга туры килә. Тормышта тамыр җәйгән бу чирдән ничек котылырга икәнен киләчәк буынга без өлкәннәр өйрәтергә тиеш. Бу теманы яктыртып, мәктәп укучылары арасында төрле очрашулар, диспут, викториналар оештыру бик отышлы эш санала. Ә без журналистлар район мәктәпләре укучылары белән инша язу бәйгеләре оештырабыз. Тулырак Әлфия Мөбаракова алдагы материалда сөйләр. Ришвәтчелек кешенең акылын, намусын юкка чыгаручы, аның хукукларын һәм ирекләрен бозу формаларының берсе. Аңа каршы тору, профилактикалау зур һәм мөһим проблемаларның берсе булып тора. Менә шуны истә тотып, Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары мәктәп укучылары арасында бу зулымга каршы тору максатыннан инша яздыру буенча конкурслар оештыра. Быел исә бу чиргә каршы көрәш буенча иншалар язу мөмкинлеге Олы Шыңар урта мәктәбе укучыларына бирелде.
Ришвәтчелекнең асылын аңлата торган, уйланылып язылган иншалар кабул иттек без укучылардан. Һәм 9 декабрь көнне коррупцияга каршы көрәш көнендә без Олышыңар урта мәктәбенә җиңүче укучыларыбызны тәбрикләргә бардык. Безне бик җылы каршы алдылар. Барлык мәктәп укучылары катнашында линейка узды. Анда иң элек тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Айдар Гарипов ришвәтчелекнең бик борынгы заманнардан ук килеп чыгуы һәм безнең көннәргә кадәр бу эшчернең килеп җитүе хакында тәфсилләп сөйләде. Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары, районыбызның коррупцияга каршы көрәш комиссиясе рәисе урынбасары Расих Рахимҗан улы Закирҗанов исә укучыларыбызга ышанып калам, сез барыгыз да тигезлек һәм гаделлекне саклау ягында булырсыз диде. Аннары ул инша язучы укучыларга истәлек бүләкләре һәм мактау кагазлары тапшырды. Сәчинин язырга бик авыр булмадымы? Юк, авыр булмады. Мин мәкаләләр һәм әйтемнәр укырга яратам. Шул мәкаләләр һәм әйтемнәрне кулланып язу миңа бик булышты. Ришвәтчелек ул минем өчен Аллаһ Тәгалә ягыннан гөнаһ дип уйлыйм. Безгә аның турында бәләкәй чактан ук өйрәтергә тиешләр әти-әниләр. Без аны үзебез эшләмәскә тиешбез. Мондый зур чаралар һәр вакытта да мәктәбебездә билгеләп үтелә. Бүген бит инде 9 декабрь халыкара коррупциягә каршы көрәш көне буларак билгеләп үтелде. Әлеге чарада һәр класслар теләп актив катнашалар. Укытучылар, инде класс җитәкчеләре төрле конкурслар алып баралар, сочинениялар конкурслары, рәсем конкурслары, төрле чаралар үткәрәләр. Беренче ел гына бу эшне апармыйбыз. Без алдагы елларны да матурын әйтеп шушы мәгариф учреждениеләре белән эшләп киләбез. Чөнки бу чараны без беренчедән инде яшьтән үк тәрбия бирергә тырышабыз. Бу коррупциягә каршы, ришвәткә каршы инде. Чөнки яшьтән кирип калган нәрсә, ул гомерлеккә кала торган нәрсә. Бу көндә без менә шушы Олышыңар урта мәктәбендә тантаналы рәвештә җиңүчеләрне, шушы имша язган укучыларыбызны тәбрикләп киттек. Миңа килсә, без инде бөтен үзебездә дә, районда да бу эшләрне төгәлләп барырга тырышабыз. Безнең инде әйтеп килә комиссияларыбыз да бар. Анда комиссияларда да бөтен бу мәсьәләгә каралган моментларны бөтенесен вакытында ачыклап барабыз. Бу көндәлек бара торган эш. Киләчәгебез ышанычлы, өметле булсын өчен ришвәтчелеккә каршы бергәләшеп көрәшергә кирәк. Аның тамырын уртак тырышлык белән генә корыта алачакбыз. Сез атна информацион программасын карыйсыз, дәвам итәбез. Безнең эрага кадәр 5нче гасырда ук атаклы табиб Гиппократ абортның зыянлы булуы турындагы фикерен җиткергән. Шул заманнардан бирле әлеге мәсьәлә аерым хатын-кызларны гына түгел, бөтен җәмгыятьне уйланырга мәҗбүр итә. Узган атнада район мәдәният йортында режиссер Елена Пискареваның «Сайлау хокукы» дип исемләнгән фильмы күрсәтелде. Әлеге картинаны өлкән сыйныфта белем алучы кызлар белән бергә безнең иҗат төркеме дә карады. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Сайлау хукукы илебез кинематографиясында абортлар темасына булган беренче фильм. Йөклелек чорын үз терәгең белән үзү тәнне генә түгел, җанны да җәрәхәтли, хатын-кыз сәламәтлеген какшата. Яшүсмерләрнең ныгып җитмәгән организмы өчен ул бигрәк тә куркыныч. Тормышындагы бер ялгыш адым кемдер өчен авыру белән тәмамланса, кем өчендер гомерлек үкенечкә әйләнергә, ягъни ул бала тудыру сәләтен бөтенләйгә югалтырга мөмкин. Фильмны аудиторияга тәкъдим итәр алдыннан Умиления гаилә, ана һәм балаларны яклау үзәге вәкиле Гүзәл Апраксина белән оралаштык. Ул фильмның инде республикабызның 22 районында күрсәтелүе хакында әйтте. Фильм такой сложный, проходит он по инициативе уполномоченного по правам ребенка в Республике Татарстан Ирины Волынец с участием администрации, представителей администрации, медицинского сообщества и в рамках проекта по профилактике абортов +1. Ну, мнения разные, кого-то шокируют, да, кто-то как-то, не знаю, там еще пока не готов, да, к такому роду фильма. Кто-то, у нас вот были даже старшеклассники, которые в начале фильма пытались там язвить, задавать какие-то вопросы такие. И вот давайте все вопросы после фильма. И после фильма вот выходили просто, во-первых, они досматривали фильм до конца, уже не оставалось таких вопросов, и видно, что человек так вот через себя пропустил. Поэтому все по-разному, у каждого
такая душевная организация, она разная, но вроде бы все воспринимают хорошо. Чтобы задумались о будущем молодежь наша, чтобы, если вдруг они окажутся, не дай бог, перед таким выбором, не совершили страшную, непоправимую ошибку, а приняли правильный выбор. Абортлар саны буенча Россия иң алдыңгы урыннарның берсен били. Илдәге 3 йөклелекнең бары тик берсе генә бала туу белән төгәлләнә. Әни булуның нинди зур җаваплылык, шатлык икәнен һәм бала тудыруның табигый күренеш булуын кыз балага яшьтән аңлатып, аны шуңа әзерләп үстерергә кирәк. Районыбызның хатын-кызлар советы рәисе Илмира Галимуллина да шул фикердә. Бик әһәмиятле чара дип саныйм. Кино эмоциональ яктан бик авыр кабул ителә, әмма дә ләкин бу чынбарлык. Без бу чынбарлыкны кабул итәргә тиеш. Күңел белән һәм менә балалар да шушында килгән кызлар, алар бүтәнсе булачак әниләр уйланырлар дип фикер йөртәбез инде. Аллаһ Тәала кешегә хатын-кызга бит инде бу җиргә җибәргән миссиясе ана булу. Шуңа күрә бу балалар да менә ялгыш юлдан тайпылмыйча кызлар үзләрен бәхетле әни итеп тойсыннар өчен киләчәктә уйлансыннар өчен бер чара дип саныйм. Республикабыз башкаласында май айында күрсәтелгән әлеге фильм чын вакыйгаларга нигезләнеп төшерелгән. Котлаулы шул ук вакытта бүгенге көн өчен актуаль проблеманы яктырта. Экранда чагылдырылган вакыйгалар тамашачыларны әле тумаган сабыйларның тормышка ия булу хукукы турында уйланырга мәҗбүр итә. Фильм тәмамланганнан соң катнашучылар тормыш кыйммәтләре турында фикер алыштылар. Район үзәк хастаханәсе гинекологы Рухсора Худайбердиева әлеге фильмның безнең менталитетка туры килмәве, шулай да аны карау зыянга булмавы турында фикерен җиткерде. Честно сказать, с точки зрения медицины, с точки зрения я как гинеколог, это фильм не для нашего района. У нас дети в основном очень спокойные, активной половой жизнью живущие в нашем районе. Фактически, практически вообще нету. И знать про аборт, конечно, им надо. Бывает, что ребенок попадает в такие ситуации, ребенок не знает, куда обращаться, они у себя все держат, они боятся. И доводит, бывает, что срока доводит до ноши, что аборт уже нельзя. Мне кажется, пусть посмотрит, пусть размышляет, узнает, но не для нашего района. Кызларыбызны яшьтән үк олы тормышка әзерләп үстерсәк, киләчәгебез өметле булыр. Районыбызда инвалидлар 10 көнлегендә шактый күп чаралар узды. 7 декабрь кичендә Саба районы мәдәният йорты сәхнәсендә мөмкинлекләре чикле җыр моң сөюче балалар татар эстрадасы йолдызлары белән чыгыш ясады. Әлеге концерт Саба дулкыннары телевидениесында туры эфирда трансляцияләнде. Ул көнне Саба район мәдәният йорты сәхнәсе шау-гөр килеп торды. Инвалидлар 10 көнлеге уңаеннан мөмкинлекләре чикле булган балалар шын артистлар белән бер сәхнәдә чыгыш ясады. Ә бит балалар мондый мөмкинлекне ел буе көтеп тора. Ел сайын мөмкинлекләре чикләнгән балалар белән безнең районда шундый матур чара уздырыла. Зур-зур артистлар белән, республикадан килгән артистлар белән балалар чыгыш ясыйлар. Без бүген үзебезнең гаиләбез белән килдек һәм минем бүген шушы сәхнәдә кызым Рифат Зарипов белән чыгыш ясарга тиеш. Мин бүген Рифат Зарипов белән Сакла Ходай җырын җырлыйм. Менә ничә еллар инде Саба муниципаль районының мәдәният бүлеге шушындый җанга ятышлы, рәхәт һәм бик тә кирәкле чара үткәрә. Бирегә мөмкинлекләре чикле булган балалар әти-әниләре һәм туганнары белән килә. Араларында җырлаучылар булса, алар сәхнә түренә чакырыла. Мондый чарада югары утар балалар йорты, Кызылмиша һәм Курсабаш авылларындагы коррекцион мәктәп укучылары бик тә теләп катнашалар. Быел исә югары утар интернат йорты балалары өр-яңа концерт номеры алып килгәннәр иде. Бүген инде бик шатман катнашырга Саба районындагы булган менә шушы мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең кешеләргә багышланган концертта катнашуыма шуңа да менә Саба районындагы мәдәният хезмәткәрләренә зур рәхмәт әйтәсем килә. Безне чакырган өчен, безне катнаштырган өчен менә шундый матур концертта. Һәм инде киләчәктә дә менә шу 10 көнлек декада киләчәктә дә менә шулай итеп зурлап, матур иттереп уздырырга булсын иде. Әнә шулай һәр килгән артист бу чарада катнашуына сөенеп туя алмый. Коронавирус чире белән зарарланган, кешеләр акчага табынган бу заманда шөкер, улы йөрәкле, мәрхәмәтле артистларыбыз бар әле. Мондый чараларда беренче генә катнашуым түгел. Ел сайын диярлек кайтабыз, Аллага шөкер.
Монда кайту ничектер шундый мөмкинлекләре шикләнгән балаларга күңелләренә ниндидер бер якты нур өстәп китү бит инде ул ниндидер җырмынга, алар бит инде гашык күбесе. Шуңа күрә бик теләп кайттык. Матур үтсен иде бу кичәләр. Матур булсын, барлык кешеләргә саулык, сәламәтлек телим. Шулай бергә очрашып, күрешеп торырга язсын. Концертның соңында чыгыш ясарга килгән артистларга һәм җырчы биюче балаларга мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин мактау кагазлары һәм бүләкләр тапшырды. Соңгы елларда республика күләмендә муниципаль хезмәткәрләр спорт ярышларында үзара көч сынашалар һәм көчлеләрне барлыйлар. Сабалылар исә бу бәйгеләрдә һәрвакыт югары нәтиҗәләргә ирешеп килделәр. Спартакиада чираттагы сезонны башлады һәм мини-футбол ярышлары 3-4 декабрь көннәрендә Соба районында үтте. 14 районнан Орша, Балташ, Балык бистәсе, Биектау, Буа, Кукмара, Лойеш, Мамадыш, Минзәлә, Питрәч, Соба, Сарман, Тәтеш, Тукай районнарыннан килгән муниципаль хезмәткәрләр мини-футбол уенында катнаштылар. Уеннар Шәмәрдән һәм Килдебек мәктәпләре спорт залларында үтте. 2 көн барган хәлиткеч уеннарда уенчыларның көндәшлек хисләре, җиңү теләге көчле булды. Соба командасы составында Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та чыгыш ясады. Ул Балык бистәсе уенчылары белән булган очрашуда пенальти алымы белән исәпне үз командасы файдасына ачты. Һәм шул рәвешле командага чираттагы әйләнеш уенында җиңү китерде. 3нче урынга бәйге Биектау һәм Балык бистәсе футболчылары арасында барды һәм исәп 3-1 булып Биектаулылар хисабына тәмамланды. Финалда исә киеренке уен Соба һәм Мамадыш районнары командалары катнашында узды. 2-1 исәбе белән җиңү соңгылар файдасына килде. Шулай дип Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре арасында үткән мини-футбол буенча Спартакиада ярышларында 1нче урынны Мамадыш районы яулады. 2нчедә Собалылар урнашты һәм 3нче урынга Биектау командасы лайык булды. Призлы урын алучылар диплом белән бүләкләнде. Җиңүчегә кубок тапшырылды. Сүз уңайыннан шуны да әйтеп үтәсе килә, бүген 10 декабрьдә бөтен дөнья футбол көне дә билгеләп үтелә. Барлык футбол сөючеләрне, профессиональ рәвештә бу спорт төре белән шөгыльләнүчеләрне чын күңелдән футбол көне белән котлыйбыз. Һәр уен һәркемгә сөенеч һәм уңышлар китерсен. Сез Сабалык нары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Хәзер эфирыбызны реклама дәвам итә, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Безнең белән калыгыз.